әңгәмәләр үткәрәбез. Синең кем икәнеңне, нәрсәләр беләсең, нәрсәләр белән шөгыльләнәсең, медик отводларың бармы, юкмы икәнен белер өчен. Димәк, башта барыгыз да тикшерүләр узасыз. Әлбәттә. Әлбәттә тикшерүләр үтә, ансыз булмый, чөнки бу экстремаль ситуацияләр һәм син аларга әзер булырга тиешсең. Гадәттән тыш хай зонасына бару куркытмыймы соң? Юк, куркытмады, чөнки мин Арктика түгәрәге артыннан чиста Арктика проектында булып кайттым. Һәм дә инде безнең командабызның поддержкасы бик көчле. Аңлашылды. Якутияга килеп җиткәч, сезне иң гаҗәпләндерә.